Ике төбәк рәссамларының мондай уртак хезмәттәшлеге инде озак еллардан бирле дәвам итә. Алар зур күргәзмәләрдә генә түгел, ел саен Сызтырның халык рәссамы Аркадий Пластовның туган авылы Присланихада көз көне уза торган пленерларда очрашып, үзара аралашып, тәҗрибә уртаклашып яшиләр. Мы давно и очень плодотворно сотрудничаем с Республикой Татарстан. И если мне память не изменяет, еще не было ни одного международного пленера в Присланихе, где бы не было участников из Республики Татарстан. Һәр вакыттагыча бүгенге күргәзмәгә дә ут күршеләребез төрле жанрдагы сәнгать әсәрләрен алып килгән. И портреты, пейзажи, жанровые картины. Здесь представлены работы художников Татарстана. Это Махмуд Ахатович Вагапов, Серазиев, много других авторов, очень известных в Казани. Бу иштәлекле экспозициядә табигать күренешләре, график, скульптура әсәрләре һәм декоратив кулланма иҗат әйберләре барлыгы 40-тан артык ядкәр урын алган. Выставка она грандиозна тем, что это все-таки мы, татары, здесь проживающие в Ульяновской области, должны знать все-таки вот свою культуру через произведения вот татарстанских художников. Әлеге экспонатлар арасында Роберт Гайсинның балалар үсә, Сәгыйдә Сираҗиеваның туган илем, Фәридә Якубованың реквием картиналары, Рият Мөхәммәддиновның Тукайга багышланган графикасы, Зөлфия Мөхәммәтҗанованың исә уен скульптурасы аеруча игътибарын җәлеп итәләр. Күп художниклар бөтенесен әйтеп булмый. Даже религия бар, ислам. Ул турында да барбыз. Күргәзмәне карарга килүчеләр генә түгел, аны ачуда катнашкан Мәскәү һәм Ульяновск рәссамнары да монда куелган эшләргә югары бәя биреп, Казанга соклануларын белдерделәр. Казань – это культурная столица, во всяком случае культурная столица Поволжья. И мы ездим туда учиться, музейным практикам, тому, как делать выставки, тому, как представлять искусство. Мы хотим, чтобы у нас вот тот величайший совершенно опыт Болгар, опыт Свияжска, опыт музея в Казани, чтобы он так или иначе повлиял и на нашу всемирскую культурную жизнь. Ульяновскның 19-20 гасыр сәнгате музеенда ачылган әлеге күргәзмә октябрь айы беткәнче эшләячәк. Бу көннәрдә Сембер рәссамнары исә киләсе елга Казанда ачылачак үз күргәзмәләренә әзерлек эшләре белән мәшгуль. Ульяновскдан Рамис Сафин, Ахмет Медарисов, Яңа Гасыр каналы.